Кафе ресторанға барасыз, бірінші десерт заказывать етемін. Потому что үлгере алмаймын деп қорқамын. Барып жетмем, ул ризыққа барып жетмем деп. Итекченең итеге юк дисәләр дә, Ләйлә үзе кечкенәдән баллы ризыклар ярата икән. Әтиянисе тәмтемне хәтта яшереп тоткан. Конфет бәйрәмнәрдә генә эләгәйде ди ул. Шуңадырмы кыз күңелендә кондитер булу теләге уяна, ләкин аңа кадәр укытучы һөнәрен үзләштергән ул. Университеттан соң күлияткә укырга керә һәм ресторанда эшли башлый. Мен өзім кішкенеден яратам баллы ризыкларына. Печеньелар, вафлилар, мармеладлар, пастилалар. Тортларына инде күптәннән карамыйм да, десертларына карамыйм, алмыйм. Мин күбрәк шул домашний условияларда пешерелгәннәрне яратам. Үзем кондитер булмасам да, ясамасам да, мин аны заказывать итер идем. Декрет ялыннан соң Ләйлә заказга тортлар пешерә башлый. Соңгы 2 елда Юнус Әхмәтҗанов конкурсында остаз буларак катнаша. Шушы көннәрдә үзе алтын медаль яулаган. Шулай да җиңү җиңел бирелмәгән. Анда инде урыннар калмаган булган. Ничектер бер урын освобождация итеп, мине чакырдылар. Мин башта отказ бергән идем, уйлыйм дип, бер секунд тазмадым, мин перезвонить иттем дә, согласиемне теләгемне белдердем. Ләйлә арт-класс номинациясында җиңә. Аңа алдан ук үзенчәлекле торт әзерләп килергә кирәк булган. Йокысыз 3 төн заяга узмый, нәтиҗәдә чын сәнгать әсәренә тиң кулинар шедевр килеп чыга. Ләкин иң кызыгы аэропортта булды ди ул, теркәлү узган вакытта. Соң таможняда минем тортым әйләнә. 2 лентада, аны туктатмыйлар. 2 тапкыр минем инде настроением юк, ачып Адамы ашымыйча карарга да белмим. Торт өчен хәтта стюардессалар борчылып аны үз бүлмәләренә алып кирип китә. Селкетмичә Истанбулга кадәр алып барып җиткерәләр. Кунакханәдә исә кабат иҗат эшенә чума кондитер. Бер төн ремонт ясарга туры килде ди ул. Анда инде ишелгән, бозылган дефектлар бик күп иде. Тырышлык юкка булмый, 50 ил вәкиле эш арасында Ләйләнеке иң яхшысы дип табыла. Хәзер нәкъ шундый ук чемпион тортына Санкт-Петербургтан заказ килгән. Безнең иҗат төркеме өчен Ләйлә баллы рулет әзерли. Моның өчен ярты сәгатьтән дә азрак вакыт китә. Ләйлә бу тормышта үз юлымны таптым дип горурлана. Һәр көне аның минутлап бүленгән. Заказлары киләсе берничә айга алдан язылган. Димәк, эше барның ашы бар дигән сүз. Вероника Гайнетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.